Сәлам ТМТV тамашачысы. Эфирда топ клип тапшыруы һәм мин Ранил Нуриев. Май айының беренче эш атнасы инде ахырына якынлашып бара. Һәм безнең барлык уйлар шушы матур язгы ялларны бакчада, табигать кочагында үткәрү. Язгы табигатьтән ләззәт алабыз һәм сез тавыш биргән клипларны карыйбыз. Бу атнада Нияз Сафиуллин һәм аның Юллар дип исемләнгән җыры белән хушлашырга мәҗбүрбез. Юк, тавыш бирү аркасында түгел, топ клип кагыйдәләре кушуы буенча. Әлеге клипка хәзер яңа композициягә юл бирергә вакыт җитте. Булда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, бәсинең куллагына. Юлда төрле хәлләр була, яңгырда, буранында. Ходай зинһар исән йөрет, бәсинең куллагына. Топ-клип хит-парады кыза башлады. Ә хәзер язгы премьера. Улларыгызга телефоннарыгызны алып, SMS-лар юллагыз, дуслар. Бүген кинәт хәбәр алдым, сагынасың яратып. Киткән идең башка ярга, йөрәгемне ялатып. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Юк кагылма син кабаттан йөрәгемнең кылына. Әйләнмәсен ул яңадан хисләреңнең кулына. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Хисләремне аңламадың, яннарымнан югалдың. Син бит мине ташламадың, үзең өчен югалдың. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышта җиңел булмаячагын. Белмәдеңме киткән чакта мине сагыначагын. Яратусыз бу тормышның җиңел булмаячагын. Яратусыз бу тормышта җиңел
Азали Зиннәт бакча эше буенча белгеч түгел. Аның бу өлкәдә булган барлык тәҗрибәсе Венера Ганиеваның бакчасында утырткан 70 төп помидор. Соң инде. Юк, бу җыр бакча эшенә керешергә соңару хакында түгел, ә мәхәббәт хакында. Бергә карыйбыз һәм тавышлар йыйбыз. Kollarыңda зәңгәр чәчәк иде, қолыма қасып мені қытладың. Шушы күннән башлап күзләремнән алмый башладың. Җаны яралы, йөрәккә ярасу, әйтмәсәң дә сизәм бит инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Сизеп торам кайнар сулышыңны, йөзеңе балкый кояш шикелле. Зәңгәр күлмәгендә бик киләшә, балын чәчәкләр шикелле. Җаны яралы, йөрәккә ярасу, әйтмәсәң дә сизәм бит инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Ниләр үзгәргәндер шул кадәрле, хисләреңне яшерә алмыйсың. Күрмәмешкә салынып үтеп китсәм, җаннарыңа урын тапмыйсың. Җаны яралы, йөрәккә ярасу, әйтмәсәң дә сизәм бит инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын. Җаны яралы, йөрәккә ярасу, әйтмәсәң дә сизәм бит инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Гашык җаннар бер-без генә түгел, очрашулар булмасын инде. Очрашулар булмасын
Топ клип тапшыруы дәвам итә. Бүген клиплар карыйбыз һәм бакча турында сөйләшәбез. Уңган, булган Лилияна Ирназарованың бакчасында 12 метрлы теплица, 7 алмагач, бакча тулы рассада һәм тәмле җиләкләр. Әгәр безнең хит-парад тавыш бирүләр буенча түгел, иң оста бакчачылар арасында булса, Лилияна анда абсолют лидер була алыр иде. Хәер, аның клибы да бүген сезнең шактый тавышларыгызны җыйды. Кыска, бик кыска булыр ул. Мин моны сезгә вәгъдә итәм. ТМТВда реклама. Менә Мәскәүдән булган резидентыбыз Эмиль әлеге дә баягы шул бакчада 8 май көнне үзенең туган көнен билгеләп үткән. Без дә Топ клип коллективы исеменнән аны чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Иҗади ачышлар, тамашачы мәхәббәте һәм барлык планнарының да чынга ашуын телибез. Дуслар, бу котлауларга кушылып, 1320 номерына Топ клип сүзе белән башлап, 098 кодын язып, сез дә әлеге дуэт өчен SMS юллый аласыз. Син минем күңел кошым, моңла бер сайрар кошым. Җырың яңгырый кич туйдырмый шуңа ямьле тормышым.
Синең җырларыңда Яшьләр иртәсе Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Алар идем мин Син минем ышанычым, син минем таянычым. Иртәләрем шуңа нурлы, юк минем аянычым. Синең җырларыңда Яшьләр иртәсе Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Алар идем мин Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Алар идем мин Күңелләргә җир керсен Йөрәкләрдә җилкенсен Моң урасын бар дөньяны, киләчәккә дәрт бирсен. Синең җырларыңда Яшьләр иртәсе Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Алар идем мин Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Синең җырларыңда Алар идем мин Лилия Гимаддинова өчен бакча фитнеста, солярийда. Мин бакчачы түгел дип сүзен башлады ул. Шулай да бакча эшләрен яратам, чөнки алар мине табигать белән берләштерә. Җир белән эшләгәндә аның энергиясын, көчен үземә алам ди Лилия. Якын киләчәктә үзенең бакчасын булдырырга ниятли ул. Ә бүгенге көндә әти-әнисенең бакчасында эшләргә ярата җырчыбыз.
Тапшыруыбызның экватор сызыгына да килеп җиттек. Алда тагын да күбрәк тавыш җыйган клиплар. Чираттагы резидент Диләрә Илелдинова. Бекасас авылында бабайларының бакчаларына кайтып, узган елларда суган, редиска ише яшелчәләр утыртып килергә өлгергән инде җырчы кыз. Ә хәзер интернет битләрендә шактый караулар җыйган клипка без дә тагын бер кат күз салдык. Yıldızlar bule gitme eli, nurun sipsin alar kuplerge, mehabetin nazlı qarашыларың, alıp minsin mini köklerge, senin bilen şunday rahat mina, qarашыңнан nazlar tügeler, süyünni tıyıp yaşagenige. Yaşın tıya almasa, sizler bitkeş süyü anlatırga, sanduğaçlar bulup sayrasa, senin bilen şunday rahat mina, qarашыңнан nazlar tügeler, süyünni tıyıp yaşagenige, bir yılmaya könglim bir güler. Her şak yanarımda, solmasın deyip sensiz şeşegim, bilesin bit yüreksin deyip tibe, yaşav tügül sensiz yaşavım, senin bilen şunday rahat mina, qarашыңнан nazlar tügeler, süyünni tıyıp yaşagenige. Bir yılmaya könglim bir güle, senin bilen şunday rahat mina, qarашыңнан nazlar tügeler, süyünni tıyıp yaşagenige. Bir yılmaya könglim bir güle, süyünni tıyıp yaşagenige. Bir yılmaya könglim bir güle. TMTV kanalында топ-клип тапшыруы дәвам итә. Чиратта Фәйрүзә Загидуллина. Безгә инде билгеле булганча, Фәйрүзә дә бакча эшен бик ярата һәм моннан үзенә җан тынычлыгы таба.
Бик тиздән без җиңүчеләр эшлеген ачарбыз. Әлегә фаразлар, уйланулар һәм реклама. Зур түземсезлек белән хит-парадның бронза медален үз хуҗасына тапшырам. Һәм аның кем икәнен сезнең белән уртаклашырга ашыгам. Алсу һәм Азат Фазлыев гаиләсенең бакчалары юк. Үзебез дача алсак, ул бары тик ял итү урыны гына булачак дип ышанып тора әлегә Фазлыевлар. Күгәрченем Гөлкәем клибын карыйбыз һәм тавыш бирәбез. Атлыйсың белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Canım sina talpınıgan, bir körelge köngülkeyim, seni şunday sağlıgan, bir körelge köngülkeyim, seni şunday sağlıgan. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Şiverimsin güzel, tirende yak güzelim. Baldan şekerden de tatlı sıyam degen sözlerin, baldan şekerden de tatlı sıyam degen sözlerin. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем. Nazlı yarın sin bit ol, bәхетләргә тиң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек киң бит ул. Безгә дигән киләчәк юк, кара ничек киң бит ул. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Күгәрчен Гөлкәем, Гөлкәем, бәгыркәем, сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Сине уйлап көнен төнне сөйлә үзәккәем. Рассада, җир казу, бакча турында әлеге резидентларыбыз берни дә белми. Алар мәхәббәт турында җырлый, гастрольләрдә йөри, шуңа да карамастан, әниләре япкан җиләк вареньесын үлеп ярата. Элвин Грей һәм Ансуның клибын бергә карыйк һәм тавыш бирик. Керфегеңнән гөлләр тама, күрсәм йөрәгем яна. Senin güzellikni görüp sandığaçlar soğuklana. Hayli canaşım yaman su, Güreşmegen çağlarda
Yaşaşıqda birga şaqda güneyemle İki birge bolgan şaqda söyler sözlerde demli Hayli canarşın yaman soğuk Görüşmegen şaqlarda Gözlerin gel yollarda da Gözlerin gel yollarda da Sen yaşagan yollarda Gözlerim geliyorlar da Gözlerim gel yollarda da Sen yaşagan yollarda Küttürmesin uzak kilmi Mıngsulatma көңелне Мәхәббәткә алып кергән Син соң үзең түгелме Hayli canarşın yaman soğuk Görüşmegen şaqlarda Gözlerim gel yollarda da Gözlerim gel yollarda da Sen yaşagan yollarda Gözlerim geliyorlar da Gözlerim gel yollarda da Sen yaşagan yollarda Безнең котлауларыбыз бүген Лия Шамсинага. Узган атна белән чагыштырганда аның клибы 2 баскыч югарыга күтәрелде. Һәм ул бүген 1нче урын хуҗасы. Dostları belleni yaşav yemli Dostları belleni көңелli Dostları bellen aralaşıp Ozan aytağım birine Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme söyü Minin sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme söyü Minin sizge dilekler Dostları yaktı yıldız Ay nuriday balkıysız Bu durmuşta şin kişisiz Şunga jengel atlıysız Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme söyü Minin sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme söyü Minin sizge dilekler Can dostlarım tatlı yeşik Eşuyni kulağızda Sev selamet yaşayız Dip gül şeşem yolağızga Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme söyü Minin sizge dilekler Dostlarıma rahmet eytip Yarsıp edibe yürekler Bitmez rahatlık süngüme söyü Minin sizge dilekler
Бу атнаның аутсайдерларын да, геройларын да инде ачыкладык. Киләсе атна яңа премьера һәм яңа җиңүләр алып килә. Чөнки тапшыру бетү белән кабаттан тавыш бирү старт алачак. Шулай ук тавыш бирүнең юлларын да исегезгә төшерәм. 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр җибәрегез. Яисә TMTV Online.ru сайтына кереп тавыш бирегез. Актив булыгыз. Җырчыларыбызның язмышы сезнең кулда. Ә мин исә Ранил Нуриев, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Пока-пока.